Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһилләзи бәлләгана шәһра Рамадан. Безне Рамазан аена җиткезгән, ирештергән, яшәткән Раббыбыз Аллаһга хәмду саналарыбыз һәр күркәм мактау луглауларыбыз булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи Әкрамәнә бисыями шәһра Рамадан. Рамазан аеның рузасы белән, уразасы белән безне хөрмәтләгән Раббыбыз Аллаһга хәмду сәналарыбыз һәр күркә мактау олуглауларыбыз булсын. Әлхәмдүлилләһилләзи фарада аләйнә сыям литәрбияти нуфуси вәл әбдан. Тәннәребезне Нәфес күңелләребезне тәрбия кылуыбыз өчен безгә руза гыйбадәтен фарыз кылган Аллаһ Раббыбызга хәмду сәналарыбыз һәр күркәм мактау-олуглауларыбыз булсын. Вассалату вассаламу аля расулихи ва хабибихи Мухаммадин ләзи анара ли умматихи тарикал хидаяти ва ридван وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به فعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معها القرآن الكريم فنالوا سعادة دنياهم وأخراهم وكانوا من المتقين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Өммәтенә Аллаһ булган, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирештерә торган, Аллаһ риза булган һидаят юлларын нурландырган, җәннәткә итә торган юлларны нурландырган сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәламгә хәер дуа сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Шулай ук аңа сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәламгә иман китергән, ышанган, аны куәтләндергән, аңа ярдәм иткән, җиңел һәм авыр сәгатьләрдә аның белән бергә булган һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур итеп иңдерелгән Коръәнгә ияргән, Раббыларына тәкъвалык кылган, һәм дөнья-ахирәтнең бәхет-сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд аләйһиссәламнең өй әһелләренә, хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәртөрле изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер-дуа сәламләребез өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Вә әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ вахдәһу лә шәрикә ләһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдән абдуһу вә расулүһу салләллаһу алейһи вә сәлләм. Шәһадәт гуаһлык таныклык кылам. Аллаһдан башка иләһ юк, мәгъбуд бил хак юк. Ибадәткә лаеклы хак, хак иләһ юк. Раббыбыз бар, бер, аның шәрике тиңдәше юк. Һәм шәһадәт гуаһлык таныклык кылам тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм, ул Аллаһ Раббыбызның колы, бәндәсе һәм Расуле, илчесе, пәйгамбәре икәнлегенә. Аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. Усыйкум ибадаллаһ вә ияя әүвәлән биттәкъваллаһ, фәттәкуһу вә атыйуһ, инналлаһа мә'әлләзинә иттәкау вәлләзинә һум мухсинун. И Аллаһның коллары! Әүвәл үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кыламын. Тәкъва булырга чакырамын. Аллаһы Тәгаләгә тәкъвалык кылыгыз, итаать кылыгыз, буйсыныгыз. Дөреслектә Аллаһы Тәгалә үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм Китабы Коръән Азыймда боера, Әстәгыйзу билләһ, Йә әйюһәлләзина амәну иттәкуллаһа хакка тукатиһи вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. И иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, дөньядан китә күрмәгез, җан тәслим кылмагыз мөселман булмыйнча. Дин мубинда булган азиз кардәшләрем, бүген безнең Сәйидул Әйям, атна көннәрнең хуҗасы мөбарәк җомга көнебездер. Аллаһ Раббул Иззә бу көнне яшәтте икән, барчаларыбызга һәм бөтен өммәтебезгә мөбарәк әйләсен. Аллаһ Раббул Иззә тәсфиятул кальб, калебләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфс, нәфесләребезне паклап, Тәрбиятур рух, рухларыбызны тәрбия кылып, җаннарыбызны тәрбия кылып, сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфаты белән калебләребезне зиннәтләсен һәм аның руханиятыннан өлешле булуыбызны нәсыйп итсен. Бүген безнең беренче җомгабыз шушы мөбарәк айның. Рамазан шәрифнең мөбарәк Рамазан аебызның бишенче көне. Альхамдулилла, бер ел эчендә көткән кунагыбыз килде. Рамазан ае килде. Ул елмаеп килә. Ул тынычлык, нур, рәхмәт, бәрәкәт, һидаят, мәхәббәт китерә. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам хәзрәтләре Рәҗәб аеның хиләлен күрү белән Раббыбызга дуа кыла иде. Әхмәд ибн Хәмбәл хәзрәтләре Муснад китабында, имам Байхакый хәзрәтләре үзенең хадис җыентыгында һәм имам Навави хәзрәтләре Әл-Әзкар китабында сөекле пәйгамбәребезнең мөбарәк телләре белән кылган дуасын күрсәтәләр безгә, ирештерәләр. Сөекле пәйгамбәребез Рәҗәб аеның хиләлен күргәч дуа кыла иде. Аллаһумма барик лана фи Раҗаб ва Ша'бан ва баллигна Рамадан. Я Рабби, син безнең өчен Раҗаб, Ша'бан айларын мубарак ит. Һәм шул ук хайр бәрәкәттә безне Рамазан аена ирештер, яшәт. Салафус салихлар, менә сахабай кирам хәзрәтләре, табииннар, атбау табиин хәзрәтләре ярты ел, 6 ай Рамазан ае кергенче дуа кыла иде. Я Рабби, син безне Рамазан аена ирештер. Рамазан аена ирешеп тә, рузаларын, ибадәтләрен кылып та, Ярты ай, ярты ел, 6 ай дуа кыла иделәр. Я Рабби, бу изге Рамазан аенда тоткан рузаларыбызны кабул ит. Изге Рамазан ае ислам динендә, аның тарихында Коръәннең өчтән бер өлеше әүвәлге өммәтләр, кавымлар, пәйгамбәрләр, вакыялар хакында безгә хәбәр бирә. Димәк, Рамазан ае ислам динендә, аның тарихында һәм Мухаммад алейһиссәламнең өммәтенең хаятында, тормышында мөһим урын тота. Чөнки бу айда Аллаһның китабы Коръән Кәрим индерелде. Әстәгыйзу билләһ, Шәһр Рамадан аллази унзила фихил Коръән. Рамазан ае шундый мөбарәк, шундый кадерле ай. Ул айда Аллаһның мәңгелек сүзе Кәләмуллаһил Кадим Коръән Кәрим индерелде. Һудәл линнаси ва байинати минәл һуда вәл фуркан. Ул Коръән Кәрим кешеләрне һидаят кыла, туры юлга бастыра һәм һидаятны, туры юлны аңлата һәм хак белән батылны, хәләл белән харамны, ялган белән дөресне аеручыдыр. Фуркан. Изге Рамазан аенда барча әләмнәргә рәхмәт һәм нур итеп җибәрелгән Әстәгыйзу билләһ ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. И хабибем, дустым, дөреслектә без сине барча әләмнәргә рәхмәт итеп җибәрдек. Менә бу рәхмәт һәм мәхәббәт пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламнең рисаләт, нубуват, пәйгамбәрлек, илчелек хезмәтләре башланды. Мәгълүм булганча, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм хәзрәтләре Рабиул әүвәл аенда, дүшәмбе көн таң алдында Җәзиратул Арабта ком сахралары арасында кызып торган Мәккә Мөкәррәмә шәһәрендә дөньяга килде. Вәләдәте шул шәһәрдә булды. 40 яшенә кадәр яшәде. 40 яшенә ирешкәч, Аллаһ Раббул Иззә аны бөек вазифага тәгъйин кылды. Әстәгыйзу билләһ, валлаһу я'ламу хайсу яҗ'алу рисалатаху. Аллаһ Тәгалә кемне пәйгамбәр итәргә, кемгә рисаләт бирергә, кемгә шушы нубуват вазифаларын йөкләргә беләдер. Әүвәлин вә ахирин, Адам алейһиссәламнан алып, кыямәт көненә кадәр дөньяга киләчәк кешелек дөньясы арасында, инсаният арасында иң хәерлесен, иң изгесен, иң сөеклесен, иң гүзәлен, иң камилен, иң мәхәббәтлесен, зирвә, анардан кем дә югарырак күтәрелә алмый, шушы Рамазан аенда пәйгамбәрле вазифасы белән хөрмәтләде Аллаһ Раббул Иззе хәзрәтләре. 40 яшеннән алып 63 яшенә кадәр бәлләга рисалә, пәйгамбәрлек вазифасын үтәде. Вә әддәл әманә, Аллаһы Тәгалә биргән аманәтне җиткезде. Бер хәрефне өстәмәде, киметмәде, яшермәде, үзгәртмәде. Вә насаха лил уммә, өммәтенең дөньяда, ахирәттә бәхетле, сәгадәтле булулары өчен нәсихәттә, үгеттә булды. Вә җаһәдә филләһи хакка җиһадихи хәтта атаһул якин, һәм Аллаһның сүзе өстен булсын өчен, литәкуну кәлимәтуллаһи һиял улья, чын көрәшүләр белән көрәште сөекле пәйгамбәребез. Бу хезмәтеннән ваз кичмәде. Авыр хезмәт, пәйгамбәрлек хезмәте иң авыр хезмәт, иң авыр эш, иң бөек вазифа. Пәйгамбәребезне Раббыбыз Мустафа Муҗтаба кылды, сайлады. 124 мең пәйгамбәрләр арасыннан, бөтен кешелек дөньясы арасында. Шушы вазифа белән вазифатландырды. Авыр иде. Бер вакыт Мәккә мөшрикләре сөекле пәйгамбәребезнең дәдәсенә киләләр дә әйтәләр: "Синең туганың бу эшеннән, яңа дингә чакырудан тукталсын. Әгәр дә бу дингә дәват, чакыру максаты мал булса, акча туплыйбыз, арабызда иң бай булачак. Әгәр дә яңа дингә, дингә чакыруның максаты мөлк, хакимият, власть булса, падиша кылабыз. Әгәр дә бу яңа дингә чакыруның максаты хөрмәт, шөһрәт, дәрәҗә булса, без аңа Кәбәтуллаһның ачкычын бирәчәкбез. Чөнки Кәбәтулланың ачкычы кемнең кулында икән, иң хөрмәтле санала иде ул. Иң матур кызларны өйләндерәбез. Хаста булса дәвалыйбыз. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам аларның бу тәкъдимнарына беләсезме ничек җавап кайтарды? Аллаһның арысланы буларак. Әйт, дәдәм, әгәр дә алар минем уң кулыма кояшны, ә менә сул кулыма айны куйсалар, мин бу эшемнән тукталмыйм. Мин Аллаһның әмерен җиренә, җиренә җиткезермен. Ягъни исламны таратырмын, нурын. Я бу юлда шәһид булырмын, дип пәйгамбәребез шундый җавап кайтарды. Һәм менә бу җавап кайтару янында остазым Аббас хәзрәтнең сүзләре дә исебезгә төшә. Ул шулай әйтә иде. Хаяту яуми асадин хайру мин хаяти ибни ава миати сана. Бер көн арыслан тормышы белән яшәү шакалның 100 ел гомереннән хәерлерәк. Пәйгамбәребез алейһиссәлам менә шундый каһарман инде, шундый егет иде, шундый ихласлы иде. Үзенең гомерен өммәтебезгә багышлады. Уммәти, уммәти, өммәтем, өммәтем диде. Шушы айда, шушы мәүсүмул хайр, изгелек фасылында Аллаһ Раббыбыз аңа шундый бөек вазифа бирде. Чөнки бу кеше лаеклы. Изге Рамазан аенда бер кичә бар. Әйе, кайсы мең айдан да хәерлерәк. Ул Кадер кичәсе. Ләйләтул кадри хайру мин әлфи шәһр. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Кадер кичәсе мең айдан хәерлерәк. Бу да Аллаһның бүләге. Һәм изге Рамазан аенда безнең өммәтебез ислам диненең бөек ибадәтен ихя кылалар, җанландыралар. Ул әс-саум, әс-сиям, руза ибадәте. Аллаһ Раббул Изза китабында әйтә: Я әйюһәлләзина аману, иман китергән бәндәләр, кутибә алейкумус сиям, сезгә руза тоту фарыз кылынды. Кәмә кутибә аләлләзина мин кабликум, сездән элек үткәннәргә фарыз кылынган кебек, ләалләкум тәттәкун, тәкъва булуыгыз өчен. Менә бу аят-и кәримә башлана хитап, нида, мөрәҗәат, өндәү белән. Я әйюһәлләзина аману, иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгалә әйтә, и кешеләр, Мунафикларга да мөрәҗәгать итә, пәйгамбәрләргә дә мөрәҗәгать итә, хатыннарга да мөрәҗәгать итә. Менә Аллаһы Тәгалә Коръәннең күп урыннарында әйтә, иман китергән бәндәләр. Бу аят-и кәримәгә тәфсир бирүче Исмаил Хаккый Бурсави хәзрәтләре Рухул Баян исемле тәфсирендә ике салафус салихның сүзләрен китерә аңлатыр өчен. Бересе Хасанул Басри хәзрәтләре, икенчесе Җафар Садик хәзрәтләре, имам Абу Ханифәнең остазы. Рахмәтуллаһи алейһим, Аллаһның рәхмәте җөмләсенә ирешсен. Алар әйтәр, Аллаһы Тәгалә бу аят-и кәримәдә беренче шаһадәт, гуаһлык, таныклык кыла, иманлы булуыбызга. Икенчедән, бер әмере я тыюы бар. Аллаһы Тәгалә тә иман китергән бәндәләр, сезгә руза тоту фарыз кылынды. Сездән элек үткәннәргә фарыз кылынган кебек. Безгә генә түгел, димәк. Әүвәлге өммәтләргә, пәйгамбәрләргә Аллаһы Тәгалә рузаны фарыз кылды. Мәксады, ләалләкум тәттәкун, шаят тәкъвалардан булырсыз. Бу ни була? Ибада кадимия, кадими ибадәт, борынгы коллык бәндәчелек төре. Һәм руза була әс-саум, әс-сиям. Ул люгави мәгънәсе араб телендә карасак, әл-имсәк, тыелу нәрсәдән булса да. Шәръи яктан истилахат, төшәнчә, термин буларак бу кәлимәгә игътибар кылсак, Коръәндә, Сөннәттә, Сунна Нәбәвиядә, фикх китапларында, башка ислам әдәбиятында, улуму шәръиядә аңа шулай ачыклама бирәләр. Әл-имсаку бинияти тааббуди анил акли ва шурби ва гашаяни нисаи ва саирил муфтират мин тулуил фәҗр иля гуруби шамс. Аллаһы Тәгаләгә ибадәт кылу нияте белән ашау-эчүдән, Җенси мөнәсәбәттән, якынлык кылудан, рузаны боза торган гамәлләрдән тыелу, таң атудан алып, фәҗр садик, чын таң ату, кояш батканга кадәр, ахшам кергәнгә кадәр. Руза, әлбәттә, файдалы ибадәт. Иң беренче нинди файда без күрәбез? Аллаһның әмерләре, сөекле пәйгамбәребезнең васыятьләре дөньяда да, ахирәттә дә файда китерәләр. Һәм менә, менә бу ай килгәч, сөекле пәйгамбәребез киңәндерә иде һәм әтә иде. Иза җа Рамадан футихат абвабус сама. Һәр кайчан Рамазан ае килеп җитсә, күк ишекләре ачыла. Иза җа Рамадан футихат абвабур рахма. Һәр кайчан Рамазан ае килеп җитсә, рахмәт ишекләре ачыла. Иза җа Рамадан футихат абвабул җәннә. Вә гулликат абвабун нар, вә суффидатиш шаятыйн, һәркайчан Рамазан ае килеп җитсә, җәннәтнең сигез ишеге ачыла, һәм җәһәннәмнең җиде ишеге ябыла, һәм шайтаннар богаулана. Һәм Рамазанның беренче кичәсе булу булгач, нида кылучы нида кыла. Я багиәл хайр, и изгелекне теләүче, әкбил, ашык һәм кил. Вә я багиәш шар, и яманлыкны теләгән, аксыр, Туктал һәм кал, бу яманлыгыңнан, гөнаһларыңнан ваз кич, тәүбә ит, үкен. Валилләһу тәкау минәннар. Никадәр Аллаһы Тәгалә каршында Рамазанның бәрәкәте белән җәһәннәм утыннан котылуны тапкан, азатлыкка ирешкән бәндәләре бар. Вә заликә күллә ләйлә һәм бу нида, бу өндәү, бу чакыру Рамазан шәрифнең һәр кичәсендә төнендәдер. Төнендә ишетелә, әйтелә. Изге Рамазан аеның беренче рузаның нинди файдасы бар? Рухи. Безнең чөнки җаныбыз бар. Бездә бит тән генә түгел, җан бар. Аллаһ Тәгалә беренче кешенең тәнен балчыктан яратты Адам алейһиссәламне. Ва нафахту фихи мин рухи. Һәм үз кодрәтебездән җан өрдек. Кешенең тәненә дә, җанына да файдасы булырга тиеш. Менә рузаның нинди файдасы иң беренче рухи. Җанга. Кайсын килеп үлем фириштәсе бер вакыт алачак. Куллю нәфсин заикатул мәут Раббыбыз әйтә. Шул үлем фириштәсе алачак җаныбызга нинди файда икән рузадан? Иң беренче руза безне ураза сабырлыкка өйрәтә. Рамазан аеның бер исеме шахрус сабр, сабырлык ае. Ас-сияму нисфус сабр. Руза ул сабырлыкның яртысы, ва сабру нисфул иман, сабырлык иманның яртысы. Ас-сабру дия пәйгамбәребез әйтә, сабырлык ул яктылык. Ул кешегә көч-куәт бирә, иманлы кешенең калебен, тормыш юлын яктырта. Асабру саласа, сабырлык өч төрле. Асабру аля таати, Аллаһ Тәгаләгә итаат итүдә. Әмерләрен үтәү өчен сабырлык кирәк. Асабру аля мәсия, гүнәһ харамлы эшләрдән тыелыр өчен сабырлык кирәк. Асабру аля мусибе, бер кайгы хәсрәт килгәч, сабыр итәргә кирәк. Һәм Әхмәд ибн Ханбал хәзрәтләре рахматуллаһ алейх әйтә, тугызаннан артык урында Аллаһ Раббул Изза сабырлыкны зикер итә китабында. Һәм Али кәррамаллаһу ваҗһәү әйтә, Ас-сабру минәл имани бимәнзиләти ра'си минәл җәсәд. Thumma рафа саутаху фәкал. Али радыяллаһу анһу әйтә, сабырның иманга карата тота торган урнысы башның тәнгә карата тота торган урнысы кебек. Кебек. Thumma рафа саутаху фәкал. Шуннан соң тавышын күтәрде дә әйтте. Әлә ла имана лиман ла сабра ләһу. Белегез, Аңлы күрегез, агаһ булыгыз, сабыры булмаган кешенең иманы юк дип. Руза өйрәтә сабырлыкта. Сабырлыкта нәфесне тәрбия итәргә. Чөнки нәфес бар, шайтанның бер өлеше. Һәрвакыт кешене яманлык белән боера, гөнаһ эшләр белән котырта. Тегенең гайбәтен чәнә, монарга яла яп, моның малына кал, моны сук, Моны алда, Иннә нәфсә ләммәратун бису Аллаһы Тәгалә Юсуф сүрәсендә әйтә. Нәфес яман, гүнәһ, мункар, шариат тыйган эшләр белән боера. Аны кулга алырга, тәрбия итәргә ураза ярдәм итә. Һәм дә шулай ук, азиз кардәшләрем, тәкъвалык барлыкка килә. Чөнки хәләл су, хәләл икмәк, хәләл хатыннарыбыз Рамазан аенда без читләшәбез таң атудан алып кояшка, кояш батканга кадәр. Бу бит хәләл. Кеше хәләлдән тыелгач, харамнан да тыела. Тәкъвалык шул була, азиз кардәшләр. Шулай ук рузаның бар нинди файдалары? Кешенең күңелендә мәрхәмәт, шәфкать барлыкка килә. Кеше ач, сусый, кояш астында, авыр үзенә. Ә менә хәзер җир йөзендә ач кешеләр юкмы? Безнең өммәтебездән Африкада, Фалестин җирендә, Аракан җирләрендә авырлык күрүче мусульман кардәшләребез юкмы? Алар да бит суга, икмәккә мохтаҗ. Аларның көннәре шулай үтә. Рамазан ае гына түгел. Ләйсәл хабару кәл муайана пәйгамбәребез әйтә, ишетү белән күрү бер дәрәҗәдә түгел. Увидеть не то, что услышать. Бу сүзләрне китергәч, пәйгамбәребез мисал тәкъдим итә, пример. Муса алейхиссалам 40 көн Тур тавында Раббыбыз белән мөнәҗәт кылышты. Кәлимуллаһ булды, Аллаһ белән сөйләүче. Аллаһ Раббыбыз Тауратны индерде. Менә Тауратны индергәч, Аңа әйтә, синең кавымың бозауга ибадәт кыла. Ширк бит. Ишетә. Ләкин кайткач үз күзе белән күрә. Ачулана да Таурат ләүхаларын җиргә ата. Шартлыйлар алар, ярылалар. Ләйсәл хабару кәл муайна ишетү белән күрү бер дәрәҗәдә түгел. Шуның өчен кеше качан сусый, шунда озын көннәрдә бигрәк тә ач икән, мескен фәкыйрьләрнең хәлләрен аңлый. Һәм шулай ук мәрхәмәт, шәфкать барлыкка килә. Мә амана би, мә амана би, мә амана би пәйгамбәребез әйтә алейһиссәлам. Миңа иман китермәгән, миңа иман китермәгән, миңа иман китермәгән. Мән я Расулуллах, кем соң сиңа иман китермәгән, ышанмаган, и Аллаһның Расуле? Сахаба кирамнар шундый сорау бирделәр пәйгамбәребез алейһиссәламгә. Ул шулай әйтә, шулай җавап кайтарды. Мән бата шаб'ан Ва джаруху иля джанбихи джаиун ва хуа я'лямун. Кем әтә тук хәлендә йокыга китте, хәлбуки шул ук вакытта аның күршесе ач була торып та, ул шуны белеп йокыга китте. Әле без тук булган хәлебездә безнең күршеләребез ачмы, юкмы? Күршебез ни хәлдә яши икән? Хәбәребез бармы? Әле без тук булсак, Филистин, Газа җирләрендә мусульманнар нәрсә белән бүген ифтар кылырлар икән? Качан безнең өстәлләребез төрле ризыклар белән ташып тора? Африкада яшәгән Ла илаһа иллаллаһу Мухаммадун Расулуллаһ сүзен әйтеп, тәннәре кара булса да, йөрәкләре иман нуры белән нурландырган кардәшләребез нәрсә сәхәргә ашарлар икән? Алар да безнең кардәшләребез. Рамазан аенда кеше уйлансын. Баязид Бистами хәзрәтләре әйтә, ачлык ул болыт кебек. Аның сәясендә кешенең калебенә хикмәт яңгырлары ява. Голод подобен облаку. Благодаря которому на сердце не сходит дождь мудрости. Иҗтимаи файдалары рузаның бит. Без бер өммәт, Казан шәһәрендә, Татарстан җөмһүриятендә, азиз ватаныбызда, җир йөзендә 1 миллиард 800 миллион инсан Мухәммәд алейһиссәламнең өммәте, безнең кардәшләребез, иманлы кардәшләребез. Аллаһы Тәгалә әйтә, менә бу сезнең һәзиһил иннә һәзиһил уммәтәкум уммәтә вахидә ва ана раббукум фәъбудун. Менә сезнең өммәтегез бер өммәт. Мин сезнең Раббыгыз, сез миңа гына ибадәт кылыгыз. Рамазан рузасы, Рамазан ае безне иттифак, иттихадка, оешу, берләшү, кардәшлеккә итә. Кардәш итә, калебләребезне оештыра. Бер вакытта ифтар кылабыз, сәхар ашыйбыз. Аллаһның нурлы йортында таравих намазларын укыйбыз һәм башка ибадәтләрне эшләп, өммәтебезнең Мухаммад алейһиссәламнең өммәте икәнлеген Халенә идрак итәбез, ирешәбез. Һәм фәсад бозыклыкта изге Рамазан ае безне саклый, юмартлыкка өнди. Шулай ук аның сихи файдалары да бар, сәламәтлек ягыннан. Аш казанын эшен төзәтә. Эчәкләрне пакълый, артык йөкне киметә, азайта һәм кешенең тәнендә бар фузлият, зарарлы матдәләр, юшкынлыклар, вредные вещества, шуны бетерә. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әтә, Суму тасыйху руза тотыгыз, сәламәтләнерсез. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре шушы изге Рамазан ае белән һәрбер калебкә, күңелгә, һәрбер аиләгә, һәр авыл, шәһәргә, һәр мәхәлләгә, һәр илгә нур, һидаять, мәхәббәт китерсен, тынычлык китерсен. Шушы изге Рамазан аеның сер хикмәтләренә ирешиек һәм пәйгамбәребез алейһиссәламнең соңгы сүзен әйтеп, Хутбабызны тәмамлыйбыз, төгәллибез, иншалла, вәгазыбызны. Ләү я'ләмул ибад ма фи Рамадан ләтәмәннәт уммәти ән тәкүнә күлле сәнә Рамадан. Әгәр бәндәләр Рамазанның сер хикмәтләрен, эчтәлеген аңлый торган булса иделәр, белсә иделәр, минем өммәтем бөтен елның Рамазан булуын теләр иделәр. Аллаһ Раббыбыз бу Рамазан аендан алачак нур бәрәкәтебезне Тормышларыбызнын калган көннәренә дә ирештерсен, Ва акулю кавли һаза, ва астагфируллаһа ли ва ләкум.